Bilen вопрос bile keldim herleri. Bir sirekler uzak gelen. Mine munda qarab söyleyeme. Nerse reis abi dedim. İrkem deyip mene bizge de traktöristlara, kombaynırlara aş pişirgekşi gerek deyip. Min aytdim, min bilmem indi reis abi dedim. Min qoşı tügül de buldur alsam dedim. Tokmaş basa bilmeydireyim min. Hazır min bunun bile karandasına oturup gidip, şunda neşe oylar işledim. Meyme varga, şunda kırga tokmaş basarga öğrendim. Traktöristlara, kombaynırlara pişirdim. Ondan burası сложный молотилка bilen suğaları bir toşluk suğu var baba hatırlıyorsundur. Сложный молотилка bilen toşluk suğu diyor. Менә мин шунда көлтә кисеп, подавать итеп торган шул вакытларда. Шундый пошлыкларда эшләдем. Аннан бурасың, Асылгәрәев Әбелкәрәм абый сугыштан кайтты. Безгә каршы противкомлыкта гына торады. Алар безгә мөшиягылары я. Әбелкәрәм абый кайтты да, Әбелкәрәм абый белән ссылка белән яз көне икмәк чәчтек. Икмәк чәчтек. Ул ат тота, мин артта басып торам. Аның белән ссылка белән икмәк чәчтек. Көз көне лабакарыйка белән икмәк урганда. Bir сәгать ул ат тота. Bir сәгать мин тотам. Арттан нине төшергәндә үләнни бәлкәем икмәкләр. Куллар менә шушылар шешеп чыга тора инәйдә. Эй бәлкәем сиек. Менә шулай иттереп, менә шундый хәлләрдә яшәдем. Аннан бурасың мин кыш көне шушы Әбелкәрәм абый Асылгәрәев Әбелкәрәм сугыштан кайткан кеше. Аның белән кыш көне без күнек булып эшләдек. Аның белән яз көне ссылка белән икмәк чәчтек. Җәй көне, көз көне инде август айларында, сентябрь айларында лабагарыйка белән икмәк урдык. Ә кыш көне күнек булып эшләдек Әбелкәрәм абый белән икебез. Менә гел шундый эшләдем. Аннан буласың безне Ширәмәт районында Ширәмәткә һәр җылны, башка җылларны җәй көне Сводник диярия, Сводник куллан чәчәгә чыгабыз. Аны Сводник дип сөйләләр. Сводник дип сөйләләр, Сводник. Фирма пешәннәре чабадыр, кыңгыллар тагып чыгарлар, Сводник атларга паратлар җигеп, урман артына чыгарлар, фирма пешәннәре чабарга, куллан пешән чабадыр. Менә шулай итеп пешән дә чаптым, аннан басың Ширәмәткә көз көне шушы дигә октябрь айларында безне берәр айга урман кисәгә җибәрәләр Ширәмәткә. Берәр метрга туры дирик. Кеше башына 4 километр утын кисәдерик. 4 километр утын кисәдерик шул әзерләргә дигә җибәрү өчен, сугышка җибәрү өчен. Менә шундый эшләрдә эшләдем мин, почетный эштә эшләдем гомерем буена.